Мисыр якын көнчыгыш илләре бүген форумда нәкъ менә шушы илләрдән килүчеләр түгәрәк өстәл артында очрашты. Аларның Россия һәм шул исәптән Татарстан белән төрле яктан мөнәсәбәтләрне ныгыту юллары бар. Шуларны җәелдерү хакында фикер алыштылар да инде. Иң актуаль мәсьәләләрнең берсе туристлар җәлеп итү. Узган ел якын көнчыгыш илләренә 1 400 000 Россия туристы ял итәргә барган. Әмма бу бик аз диләр, чөнки хәтта Казанга килүчеләр саны да күбрәк. Исламский мир, я думаю, что это один из... Без мөселманнарның Төркия, Мальдив утрауларына күпләп баруын күрәбез. Хәзер безгә алар белән элемтәләрне яңа дәрәҗәгә чыгарырга кирәк. Ул җирләрдә безнең эшмәкәрләр дә аларныкы да табыш алырга тиеш. Форум бу максатларга тулысынча ирешергә мөмкинлек бирә. Поэтому в этом плане нам предстоит прежде всего перезагрузить наши отношения. Должны стать хорошей основой для взаимного. Безнең илнең башкалар белән дустана мөнәсәбәтләре туристлык агымын арттырырга ярдәм итәргә тиеш. Моның өчен халыкларның мәдәни үзенчәлекләрен ачыклап, аларны бездә дә җәелдерәсе бар. Соңгы елларда ислам илләреннән Россиягә килүчеләр саны 15%-ка арткан. Моңа күбесенчә Татарстан ярдәмендә ирешкәннәр. Безнең республика хәләл продукция иң яхшы тәкъдим ителгән төбәк, мәчетләр күп. Бу ислам илләреннән килүчеләрне җәлеп итә. Мисал итеп, Татарстан-Иран хезмәттәшлеген китерәләр. Буквально на этой неделе, в среду. Бу чәршәмбедә генә Иран белән Казан арасында туры һава юллары ачылды. Атнага 2 тапкыр очышлар ясала. Бу бик уңайлы һәм моны алга таба да шулай саклап җәелдерергә кирәк. В развитии взаимных туристических потоков между Татарстаном и Ираном. Илләр арасында туристлар агымын арттыруда тагын бер тоткарлык шикләрне шәхси машиналарда үтә алмау. Бу өлкәдә дә Россия-Иран мөнәсәбәтләре үрнәк итеп китерелә. Якын арада бу мәсьәләне карап бетергә планлаштыралар. Шулай ук Иранда визаны 1 сәгать эчендә аэропортта ук рәсмиләштереп була икән. Бүген без меморандум имзаладык. Документ аның белән бергә кабул ителгән чаралар да Тәһран белән Казан арасында даими очышларны арттырырга ярдәм итәчәк. Якын арада Иран Россиягә ачыграк булыр дип көтелә. Икенче залда Россия-Мисыр мөнәсәбәтләрен ныгыту хакында сөйләшәләр. Бездән Мисырга ашлык җибәрелә. Алар пассажирлар өчен тимер юл вагоннары сатып ала. Барысы да илләрнең уңайлы урында урнашуы белән бәйле диләр. Хәзер мисырлылар Россиягә һәм Татарстанга кертелә торган товарларны арттырырга җыена. Татарстан, Россия һәм ислам илләренең хезмәттәшлек күпере. Монда партнерлар табып, алар белән фикер алыштык. Без мондый зур масштаблы форум уздырганыгыз өчен Рөстәм Миңнехановның көчле командасына рәхмәт җиткерәбез. Бу бит икътисади һәм сәяси мәсьәләләрне хәл итү урыны. Россиянең Мисырда тормышка ашырыла торган тагын бер мөһим проекты бар. Анда Россия сәнәгать зонасы да төзелеп килә. Машина төзелеше, агач һәм тимер эшкәртү, химия сәнәгатен җәелдерү юнәлешендә эшләячәкләр. Бу пилот проект. Беренче чиратын 1 елдан кулланылышка тапшырырга ниятлиләр. Мы долго прорабатывали с нашими египетскими партнерами. Мисырлар белән бу проектны тормышка ашыру хакында бик озак сөйләштек. Инде 50ләп оешма безнең белән эшләргә теләк белдерде. Бу сәнәгать зонасында Кытай, Һиндстан, Гарәп әмирлегеннән дә төрле оешмалар уңышлы эшли. Казан форум барышында Үзбәкстан, Азәрбайҗан һәм башка ислам илләре арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуга багышланган түгәрәк өстәлләр узды. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.